Нәселем каян килә? Әти бабаларым кемнәр булган дигән сорауны күздә тотып, тамырларын барлап, Диләрә Гафиятуллина туганнар проектын оештырып җибәрә. Аның әһәмияте, киләчәккә мирас калдыруның никадәр мөһим булуы турында без кунагыбыз белән студиядә сөйләшеп, әлеге сорауларга җавап эзләргә тырышырбыз. Диләрә ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Үзегез белән таныштырганда сез мин Диләрә, зур бер нәселнең вәкиле дип әйтәсез. Бүгенге көндә нәселегездә күпме кеше бар? Кемнәрне беләсез? Хәзер инде санаудан туктадым. 1000 кешедән арткач инде санамый башладым дияргә була. Без хәзер анда шәҗәрәдә 11 буын. Әби бабайлар һәм минем кызым барыбыз да бергә менә 11 буын итеп тупландык. 11 буын. Сез менә туганнар проектында оештырып җибәргәнсез, менә моның тарихы ничек булды? Гомумән башта мин аны үзем өчен башладым, әлбәттә, гаилә тарихларын ничектер тәртипкә китерергә диеп, өйдә булган дәфтәрләр, әбиләрдән калган, бабай артыннан бабай бик сөйләргә ярата торган кеше булган иде, һәм мин инде яшь-үсмер булганда аны ничектер сизеп алдым, ул сөйләгәннәр югалып китергә мөмкин дип, һәм мин кайбер әйберләрне аның сөйләве буенча язып бара идем. Ул безгә сөйли, мин әкрен генә аларны барлый идем. Аннары бабай инде үлгәч, әби генә калды һәм бу бөтен кагазьләр җыелып калган иде һәм мин аларны барысын да ничектер тәртипкә китерергә дип тырышкан идем дә, шуннан шәҗәрә үсә барды. Мин бер белемнән икенче белемгә күчтем. Психология фәннәре, генеалогия, тарих, алар барысында аерым белгечләр белән аралашып, курслар, семинарлар үтеп, бик кирип киткән идем инде ул эшкә. Һәм аннары сораучылар да күбәйде. Менә синең юлың ничек булды, син аны ничек эшләдең, менә минем гаиләдә булай булды, минем гаиләдә булай булды дип. Кешеләр ничектер үзләре мөрәҗәгать итә башладылар да, мин аларга ярдәм итә башладым. Һәм менә аларга ярдәм иткәндә сез кызыклы гына интервью үткәрәсез икән. Анда шул кадәр кызыклы сораулар кергән. Мәсәлән, чәчнең төсе нинди, күзнең төсе нинди, алар ни өчен мөһим, нәрсәгә кирәк булар? Гадәттә, мин шәҗәрәләрне туплый гына башлаганда, безнең гаиләдә дә бар иде шәҗәрә, бер бәләкәй генә, анда ир кешеләр генә кертелгән иде, мәсәлән. Чөнки электән хатын кызларны бөтенләй шәҗәрәгә дә кертергә булмаганнар инде. Ир кешедән нәсел бара, исем бара, фамилия бара дип, шулай гына ясаганнар иде. Бу моның улы дип әйткәннәр бит инде, бу нәселдән чыккан дип, ир кеше нәселенә бәйләп әйткәннәр. Аннары шәҗәрәне киңәйтә башлагач, генеалогия фәне мәсәлән, алар күбрәк даталар, вакыйгалар әйберләрен туплыйлар, минем юнәлеш ул күбрәк кешенең хисләрен, гаиләдә нәрсәләр булган, алар ул гаиләләрне ничек туплаганнар, вакыйгаларны ничек узганнар, шуңа күбрәк игътибар бирәм. Һәм минемчә шул нәсел китапларында ул тарихлар кешенең күңеленә якынрак ята. Мәсәлән, без шәҗәрә күрәбез, анда исемнәр бар һәм туган, үлгән еллар бар, һәм анда исем һәм ул дата артында бит шин кеше булган, йөрәге типкән, чәй ул гаилә корган, эшендә ниндидер омтылышлар булган һәм алар бик кызыклы. Ул нәселдә нинди вакыйгалар, нинди гореф-гадәтләр сакланган, аларның барысында кеше әле олырак буыннан үзенә шундый хәзинә кебек туплый ала әлеге вакытта, һәм ул мөмкинчелекне җибәрмәскә дип уйлыйм инде мин. Димәк, сез менә безнең тамашачыларга шундый фикер җиткермәкче буласыз. Шәҗәрәсе дә кирәк, һәм инде менә бу гаилә китабы да кирәк. Чөнки без бөтен булган вакыйгаларны схема формасына җыя гына башласак, ул бик вак була. Монда ниндидер информация кисәкләп, моннан ниндидер, анда кайбер кешеләр бер схемага фотолар да кертәселәре килә, кем булып эшләгәндә, шәһәрләрендә, гаилә вакыйгаларында. Тик ул схема аннары укылмый. Мин белемем буенча рәсем укытучысы һәм шуңа күрә миңа визуаль якта бик мөһим һәм мәгънә ягы да бик мөһим. Һәм минемчә аларны аерып
тупласаң, әйбәтрәк, аерым бер схема булса, һәм шул схемага таянып, инде тулы мәгълүматлы фотолар белән, интервьюлар белән, ниндидер анда гәҗит статьялары белән, гаиләдә нинди мәгълүмат бар, шуларны барысын да туплап, шундый истәлекле әйбер калдырып була. Кызык, име. Менә тикшереп караганыгыз бармы, сынап караганыгыз бармы? Даталар менән инде вакыйгалар нәселдән нәселгә кабатланып килә торган очраклар була дип әйтәләр. Әлбәттә, ул бик кызыклы тема, бик тирән тема. Аны бөтен кеше дә карарга әзер түгел дип әйтергә дә була, чөнки гадәттә шәҗәрәне өйрәнә башлаганда яшерен әйберләр табыла. Анда шәҗәрәне туплаганда, мәсәлән, без гадәттә ниндидер яхшылык табырга омтылабыз бит инде, һәм гомер ул төрле була, гаиләдә төрле вакыйгалар була, төрле реакциялар була, һәм кеше шуңа да тап була. Алар белән нишләргә икәнен белми, ул ниндидер үпкәләүләр була, яки берәр авырулар нәселдән нәселгә, буыннан буынга күчкән. Кабатланалар. Даталар да кабатланырга мөмкин, вакыйгалар да кабатланырга мөмкин, тик ул ничектер кимчелек түгел, нәселнең кимчелеге түгел, ул капма-каршы мәгънәдә Истәмә информация бирү генәдер инде бу, шулай бит әйе. Һәм ул нәселнең дә, кешенең дә үсеш ноктасы дип әйтергә була инде. Ул шул вакыйгалар нишләп кабатлана икәнен аңласа, үзе эшендә, алдагы буыннар эшендә бик зур һәм бик мәгънәле эш эшли. Менә бу бүгенге күзлектән чыгып модага гына иярүме, әллә инде чыннан да менә бу әби-бабаларыбызны, аталарыбызны барлаумы, кызыксыну ни өчен бүгенге көндә арта? Минемчә, кеше хәзер күбрәк үз эшендәге булган хисләр белән якыннан якын таныша башлый. Хәзер эмоциональ интеллект турында күп сөйлиләр. Һәм дөньяви тормыш ничектер әби-бабайларыбыз булган вакытта ул чорда хисләргә таянып, шундый җиңел генә яшәү мөмкинчелеге юк иде. Хәзер кеше инде үзенең шундый базовый уровеньне япкан диергә була инде, тынычланган, һәм үзе кичергән хисләр белән очраша ала, гаиләдә булган вакыйгалар белән очраша ала, һәм мәгънәләрне ничектер тирәнрәк эзли башлаганда, без барыбер үзебезнең гаиләгә чыгабыз. Чөнки без әти-әниләребезнең балалары, алар үзләренең әти-әниләре балалары, алар үзләренең әти-әни балалары, һәм без нинди атмосферада үсәбез, нинди гаиләдә үсәбез, шул әйберләрне дөньяга да чыгарабыз булай. Әйе. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Менә сезнең кебек төпле, менә шундый фикерле яшьләр булганда, әлбәттә инде милләтебезнең киләчәге дә өметле диясе килә инде. Нәселегезне барлап, тагын да дәвам итеп, менә шулай гөрләп яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Бик зур рәхмәт, матур көннәр. Рәхмәт, Ясын.